Hayırlı erте, efirde Tataristan yanılıkları, stüdiyede Anya Gıbadullina. Hükümet yurtunda idelini soğuqtırу hem unikal su obyektlerini saklау federal proyektlarının uzak sürükli hizmetteşligi meseleleri turunda fikir alıştılar. Uçraşunu Tataristan prezidenti Rüstem Minnixanov ötkärdi. Kelesi yılga qaybir obyektlerini finanslау, şulay ok Kazanda Tüben İdil Baseyni Okrugu Soveti oturışın uzdırу mümkünligi turunda söyleştiler. Hizmet yetiştirişenligin arttırу, tübeklerde kapital remont programmalarını gamelge aşırı, Tüben Novgorodda fikir alışının tüp temaları şular buldu. Anda okrug parlamentler reisleri hem İdil boyu zakon çıkarışçılar asosiyatsiyasi vakilleri jıyıldı. 200'den artık mesele qaraldı. Azıqtılık, eminligi, büdjet, sosyal hem məlumat siyaseti turunda da söyleştiler. Tataristan 2020 yıl neticeleri boyunca ilk ulan proyektda qatnaşu boyunca en aktiv tübek dep tanıldı. Tataristan Devlet Soveti Reisi gün tertibindeki iki tema boyunca Respublika tecrübesi bile ortaklaştı. Ferit Muhammadjin belgilep ötkençe, okrug zakon çıkaruşçılarının uzara hizmetteşliginin yaxşı negizi buldurulgan. Bu rayonu vakilleri Novosibirsk'da Saban toyunu uzdırdı. Delegatsiya Sibirde yaşauşçilerge beyram uyuştırу için 1000'den artık şakırım yol ötken. Konaklar arasında rayon jetekçiligi, artistlar, xalq ustaları var. Bu rayonu Saban toylarını Moskva ülkesi, Volgograd, Ulyansk şehirlerinde ötkergen indi. Emine Sibir'nin künyağında onun nişik beyram itüleri turunda haberçimiz Sili. Milli ohanglar vatandan çitte, Sibirliler көңілінде de яңгырый. Оларның тамырлары Татарстаннан, Новосибирск һәм күрше өлкәләрнең йөзләгән халкы Сабан туйга җыелды. Сибиргә Сабан туй бәйрәмен буа делегациясе алып килде. Бәйрәм кунаклары милли уеннарда бик теләп катнашты. Олар капчык белән сугышу, кашыкка йомырка салып йөгерү, аркан тарту, көрәштә бил алышты һәм чүлмәк ватты. Сибир халкына Татарстанның музыкаль сәламен танылган җырчы Мөнир Рәхмәев тапшырды. Быел Сабан туй Россиянең 56 субъектында һәм 30 чит илдә үткәрелә. Сабан туйыбыз Новосибирск шәһәрендә дә әйбәт кенә матур үтте. Сабан туйының зур миссиясы, фундаменталь миссиялар берге кирәк. Ул безнең халкыбызны кайда таралган булса да татарлар берләштерә, халыкара элемтәсен ныгыта. Яхшы эшләгән кеше яхшы ялда итә белә. Шуңа күрә буадан килгән делегация Новосибирскида мәдәни чарадан тыш эшлекле программада оештырды. Презентовали им свой город, презентовали промышленную площадку, такие созданные условия для того, чтобы привлечь их на свою территорию. Очрашуда импортка бәйлелек һәм импортны алыштыру проблемаларын күтәрделәр. Кече һәм урта эшкуарлык объектлар үсеше турында эшлекле сөйләшү узды. По результату этой встречи могу сделать вывод, что в Буинском районе Татарстана делается все необходимое для развития субъектов малого и среднего предпринимательства. Олга таба ике якта тәҗрибә алмашу дәвам итәчәк дип килештеләр. Вадим Струминский, Ләлә Зайнуллина, Азат Сөнәгатов, Гакил Камальтинов, Татарстан яңалыклары, Новосибирск. Зур білім беру проектында катнашу мөмкинлеге бар. Ул иҗади кешеләргә исәпләнгән. Татарстанда 15 июньгә кадәр икенче түләүсез ярдәм программасына гаризалар кабул ителә. 18 яшьтән 35 яшькә кадәр иҗат итүчеләр өчен берничә юнәлеш буенча музыка, цифрлы медиа контент, шигърият, мода һәм дизайн тәкъдим ителә. Укырга гына түгел, үзенчәлекле проектларны гамәлгә ашырырга да булышалар. Питреш районының Пимер авылында яшәүчеләр һавада начар ис торуы назарлана. Аның чыганагы кырга чыгарылган кыш тизәге өемнәре. Урында безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Тышка медицина бидлекләрен киеп чыгу авыл халкының мәҗбүри йоласына әйләнеп бара. Маску одеваем, маску сейчас нам помощник. Пимер авылында бидлек режимы вакыты шикләнмәгән. Бу начар исән саклануның бердән-бер чарасы. Көннәр җылытуга басудан кыш тизәге исе килә. Когда жара начнется,
Шиллә вакытында зур шибеннәр аша башлый. Искә чыда булмый. Хәтта тәрәзәләрне дә ачмыйбыз. Городские дети, они приезжают сюда свежим воздухом подышать. Шәһәр балаларын биргә кайтармый башладылар. Күрәсезме, балалар юк, авыл буш. Элек халык күп була иде. Начар ис проблемасы халыкны инде берничә ел борчый. Туры юлдан авылдан кырга юнәләбез. Тирес урынын ис буенча таптык. Ашлама өчен кырга чыгарылган тиресне таратырга өлгермәгәннәр. Район хакимиятендә кече яңгырлар яву сәбәпле техниканың кырга керә алмау белән аңлаттылар. Бу проблеманы элек шәһәр итәр иде. Тиресне монда зур агрохолдинг чыгара. Район җитәкчелеге тирес ташучы оешмага барлык кирәкле таләпләрне үтәүләрен сорап мөрәҗәгать итте. Шулай ук без башка хәрәкәт маршрутын сайлауларын сорадык. Куркыныч калдыкларны кайчан җыеп алырлар? Тавык тизәге шундыйлар рәтенә керә. Бу сорауны без агрохолдингка язмача юлладык. Җавапны якын арада биргә вәгъдә иттеләр. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары, Питрәч районы. Безнең телерадиокомпания Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм күрсәтү проектын дәвам итә. 5 яшьлек Әмир дә ярдәмгә мохтаҗ. Сабыйга церебраль паралич диагнозы куелган. Казан клиникаларының берсендә малайга 450 мең сумлык тернәкләнү узарга кирәк. Курку һәм авыртуны җиңеп, 5 яшьлек Әмир сәламәт тормышка зур адымнар ясый. 1 яшендә үк аңа куркыныч церебраль паралич диагнозын куйганнар. Сынаулар туачта башланган. 6 ай ярымнан башлап Әмир озак дәвалау курсын үткән. Мы долго не могли поверить вообще. Сначала диагноз был ППЦНС, перинатальное поражение. Без озак ышана алмадык. Башта үзәк нерв системасы авыруы диагнозы иде. Әлбәттә безне кисәттеләр, әмма моңа әзерләнү кыен булды. Үзебезне кулга алдык. Инде 5 елга якын Әмир һәр көнне 2 сәгать махсус күнегүләр ясый. Табибларга күренә, тернәкләнү курсларына йөри. Мы даже замечаем, что буквально какие-то... Без хәтта күнегүләрне туктатып торган арада баланың хәле начараюын күрәбез. Йөреше начарая, үзен авыр тута. Давай красиво. Красиво пройдем. Давай еще чуть-чуть. 1 ел элек Әмир мөстәкыйль адымнарын ясый, тик аякларында нык тора алмый. Организмына авырлык туры килә. Алга китеш булсын өчен даими тернәкләнү узарга һәм табиблар күзәтүендә торырга кирәк. К сожалению, спастичность препятствует нормальному паттерну ходьбы. Бер аягы дөрес йөрми, тукталып кала, шулай итеп йөрү балансы бозыла. Ул буыннар структурасын үзгәртә, шуңа күрә хәзер моның белән көрәшергә кирәк. Әлегә мөмкинлекләр бар. Моның өчен аңа даими рәвештә тернәкләнү үтәргә кирәк. Тернәкләнү узу өчен 450 мең сумга якын акча җыярга кирәк. Без бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзен язып, СМС җибәрү кирәк. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Айзлә Батырханова, Валентина Васильева, Ленар Гыйззатуллин, Татарстан яңалыклары. Шағырылышыбызны дәвам итәбез. Бүген җомга сүзе гарәпчәдән җыелу дигәнне аңлата. Атнаның башка көннәре белән чагыштырганда аңа үзгә әһәмият бирелә. Дини вазгыятьтәге үзгә әһәмиятле вакыйгалар белән таныштыру өчен сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү. Җомга бәйрәмебез мүбәрәк булсын дип сәхифәбезне башлап җибәрәбез. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия Федерациясе Үзәк Диния нәзарәте рәисе, Россиянең баш мөфтие Тәлгать Таҗетдин белән очрашты. Очрашу президентның хөкүмәт йортындагы эш кабинетында узды. Сүз традицион кыйммәтләрне һәм күп гасырлык рухи мирасны саклау, дини объектларны торгызу һәм конфессияара диалогны ныгыту мәсьәләләре турында барды. Очрашуда шулай ук Татарстан Республикасы Президенты аппараты җитәкчесе Әсхәт Сәфәров катнашты. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов йөкләмәсе буенча эшмәкәрләр зур сәүдә үзәгендә барлыгы 8 намаз уку бүлмәсе булдырды. Күптән түгел Республика балалар клиник хастаханәсенең онкология үзәгендә намаз уку бүлмәсе ачылды. Гыйбадәт кылу бүлмәсен ачуны Россия күләм мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе башлап йөргән. Тантанага килүчеләргә балалар Республика клиник хастаханәсе җитәкчелеге дәваланучыларга тудырган заманча шартларны, медицина җиһазларын, палаталарны, әти-әниләр һәм яшь пациентлар өчен мөмкинлекләрне күрсәтеп таныштырып чыкты. Шулай ук җитәкчеләр хастаханә территориясендә салу ниятеннән мәчет урынын карады.
Казанда Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгы, Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте һәм Татарстан метрополиясе арасында хезмәттәшлек турында генераль килешү имзаланды. Килешү дини оешмаларның дин һәм сәламәтлек саклау арасында үзара бәйләнешләренең тарихи, рухи традицияләрен дәвам итү максатыннан төзелде. Килешүгә кул куйганнан соң министр Марат Садыйков кунакларга министрлык минасы буенча экскурсия үткәрде. Җитәкчеләр бөек татар шагыйре Габдулла Тукай гомеренең соңгы көннәрен үткәргән истәлекле бүлмә белән дә танышты. Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам динен кабул итүгә быел 1100 ел тулуга багышланган чаралар дәвам итә. Кореев театры үз тамашачысына Йосыф премьерасын тәкъдим итә. Минемчә, тел ягыннан да, сүз ягыннан да Йосыф кыйссасы нәкъ менә бүгенге заман яшьләре өчен татар яшьләр театры сәхнәсеннән яңгыраган очракта ул яшь артистлар энергетикасы белән бөтен тулы бер состав труппаның энергетикасы белән чөнки монда безнең труппаның күпчелеге катнаша. Туар кояш, тулган ай һәм 11 йолдыз. Барсы миңа төшемдә баш иде төптүз. Авыры булгандыр, чөнки мин аны үзем күз алдына китерә алмаган җирләре. Мәсәлән, үз туганнары сата. Үтерергә кыйнылар. Бер агасы мин аны күз алдына китереп була, әлбәттә, ләкин анда кеше үзен ничек тота, ничек хис итә, аны мин нит алмыйм, тоемлый алмыйм. Мен шул интуиция дигән әйбер белән генә менә җентекләп эшләргә тырыштык. Ничек килеп чыккандыр ансы инде менә 15-кә күрерсез. Җаваплылыгы бик зур. Йосыф спектакленең фәнни киңәшчесе Россия мөфтиләр шурасы рәисе Рауил Гайнетдин. Ул тәкъдим иткән нәшидләр дә була дип сөйләде театрның баш режиссеры Ринат Әюпов матбугат очрашуында. Кеше ул вакыт ди галимнәр. Моңа иң гүзәл билгеләмәне Имам Хәсән әл-Басри биргән. Чынлап та кеше билгеле бер сандагы көннәрдән генә тора. Һәр үтеп киткән көн белән бергә ул бу кешедән дә кими. Вакыт без кадерен белмәгән төп байлык. Шуңа да кадерен билик дигән теләктә бүгенгә сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.